Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Ва саллаллаһу тааля аля хайри халкихи Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи ва табиихи мәҗмәин. Мәккә мөшрикләре Рауха дигән җирлеккә җиткәч, Әбу Суфьян инде кире Мәдинәгә һөҗүм итергә, кире борылырга дип әйтә. Һәм инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәләмгә дә бу турыда җиткерәләр һәм Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи вәсәләм бары тик Ухуд сугышында катнашкан кешеләрне генә гә генә инде әмер итә мөшрикләрне эзәрлекләп барырга. Һәм инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәләм 500 кеше белән мөшрикләр артыннан китәләр. Хамрул Асад дип атала инде шушы җир сугыш хәрби йөреш дип әйтик. Һәм монда Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәләм мөшрикләргә каршы тора, 3 көн буе торалар. Һәм Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәләм бер юлы 500 учак кабызырга куша. Ягъни һәрбер кеше бер учак кабыза. Бу инде мөшрикләргә бик нык тәэсир итә. Монда, мисал өчен, һәрбер учак кырында бер 10 гына кеше булса да бит инде 5000 кеше бар дип дигән фикер килә. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм янына бер Мәгъбәд дигән кеше килә. Ул инде яшерен рәвештә ислам динен кабул иткән була. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм аңа нишлим дигәч инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм аңа барып теге хәйлә корырга куша. Ягъни сугыш вакытында хәйлә куллану ярый дип беләбез бит инде. Һәм мондый вакыйга тагын әле Ухуд сугышы вакыты, Хандак сугышы вакытында була. Һәм теге Мәгъбәд дигән кеше бара, Әбу Суфиян белән сөйләшә, Әбу Суфиян инде аны моны шикләнми. Һәм тегесе әйтә, Мөхәммәд белән ди, моңарчы сугышта катнашмаган кешеләр чыкты ди, аларның күзләре кып-кызыл ди, алар шундый нәфрәт белән кайнап торалар ди. Абу Суфьян инде башта киреләнгән була, без алар белән сугышабыз дип, тегесе инде һаман сөйләвен дәвам итә. Аның ди, беренчеләре сезгә килеп ирешкәндә, әле соңгылары Мәдинәдән дә чыгып китәлмәстер ди. Шул хәтле күп алар ди. Һәм инде Абу Суфьян борылып, гаскәрен борып, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә инде хат юллап, сугышабыз дип янап, менә шулай итеп таралышалар. Һәм менә Ухуд сугышы Һәм аннан соң булган менә шул Хамрул Асад дигән җирлеккә барулар, ул әлбәттә зур хикмәт белән эшләнгән әйбер, чөнки монда пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм берничә максатны күзаллады. Беренчесе Ухудны оныттыру. Чөнки әгәр дә вакыт булган булса, ниндидер кешеләр бәлки төшенкелеккә дә бирелгән булыр иде. Чөнки иң хөрмәтле сәхабәләр юк ителде, бик күп югалтуларга ирештеләр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм имгәнеп бетте. Мөселманнарның ничектер күңелләре төшеп, күңелләре сынырга мөмкин иде. Ә монда җәрәхәтләренә карамастан, алар мөшрикләрне эзәрлекләп чыктылар һәм инде шушының белән онытылып киттеләр. Икенче сәбәп Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм менә шушы аңлатырга теләде, Ухудта булган уңышсызлык ул бер сынау гына булып тора. Дөреслектә мөминнәр көчле, ә мөшрикләр алар көчсез. Шушыны да аңлатырга тора. Һәм чынлап та бу уңышлы килеп чыга, чөнки мөшрикләр инде янәдән, хәтта инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм җәрәхәтләнгән булса да, кире сугышка керергә кыймадылар. Барыбер алар ның күңелләренә Аллаһ Тәгалә курку салды һәм инде алар әйләнеп кайттылар. Шуңа күрә монда теге мөселманнар җиңелгән дип карарга ярамый. Чөнки аның үзенең кагыйдәләре булган ул вакытта, ул вакытта, мисал өчен, шул ук әйтеп кителгәнчә, җиңгән кеше, җиңгән як сугыш кырында өчәр көн тора торган булган. Ә монда мөшрикләр сугыштылар, әйе, алар зыян салдылар, чынлап та зур зыян салдылар. Ләкин инде алар калырга, янәдән сугышка керергә кыймадылар, бәлки инде кире кайтып киттеләр. Аннан соң инде Расуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям тагын нинди максатлар ул бит инде әйтә торган була, бер вакыт Ухудка менгәч, ул әйтә, бу Ухуд, Ухуд тавы ди, без аны яратабыз, ул да безне ярата ди. Моңа инде кайбер гыйлем әһелләре инде игътибар итеп әйтәләр. Кешеләрдә, мөэминнәрдә хорафатларга урын калмас өчен, шушы җирлек белән, Ухуд белән бәйле ниндидер бер күңелләрендә начар хисләр калмасын өчен, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм алдан ук әйтеп куя, без Ухудны яратабыз, ул да безне ярата дип. Ягъни ниндидер урын җир белән уңышсызлыкка яисә уңышка очрау, бәрәкәткә юлыгу яки бәрәкәттән коры калу дигән әйбер Мөмкин түгел. Бөтен әйберне Аллаһ Тәгалә бирә. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм шушыны да аңлатты. Һәм әгәр дә мөминнәр чын хакыйкый рәвештә Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылалар икән, Аллаһ Тәгаләнең ярдәме булачак һәм Аллаһ Тәгаләнең ярдәме якын. Шушыны да аңларга теләтте, аңлатырга теләтте. Теләде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Аннан соң Аллаһ Субхана Тәгалә күрсәтә, менә шушы Ухуд сугышы мисалында әмирләргә буйсынырга кирәк икәнлеген. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вәсәлләм әйтте, укучыларга урыннарыгызны ташламагыз, урыннарыгызны калдырмагыз ди. Һәм Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи вәсәлләмнең әмерен үтәгәндә бөтен әйбер уңышлы булды. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең әмереннән чыккач, инде зур югалтуларга, зур фаҗигаләргә инде дучар ителделәр, зур югалтуларны кичерделәр мөселманнарыбыз. Һәм инде, әлбәттә, инде менә шушы бөтен кешегә дә, бөтен мөэминнәргә дә зур дәрес булып торырга тиеш. Һәрдаим үзеңнең инде мөэмин булган әмирләреңә буйсынырга кирәк. Һәм аннан соң Тагын бер әйбер, ул дөньяга кызыгу, ул һәлакәткә китерә. Чөнки Аллаһ Субхана Тәгалә дә әйтә, һәм сез һәм алар теләгәделәр дөнья малын ди. Ганимәт турында сүз бара. Ганимәтне җыярга дип киттеләр 40 укчы һәм күпме кешеләрнең үлүенә шушы китерде. Һәм монда инде әйтәләр, йөрәккә ди, дөньяга карата мәхәббәт сиздермичә генә үтеп керә ди. Һәм кешеләрнең шәригать кануннарына хилафлык кылуына ук китерә, ди. Кеше хәләлне харам ди башлый, харам әйберне хәләл ди башлый, шикле әйберләрдән сакланмый башлый, бөтенесе дә дөнья нигъмәтләренә, дөнья ләззәтләренә ирешер өчен генә. Шуңа күрә инде ул мөселман өчен инде бик зур куркыныч булып тора, зур сынау булып тора дөнья малы. Шуңа күрә инде әйтәләр бит инде, акча кесәдә булсын, күңелдә булмасын дип әйтәләр. Ягъни дөнья байлыгы ул кесәдә булсын һәм ул синең инде динеңә начар яктан тәэсир итәргә тиеш түгел, бәлки киресенчә, синең инде ул Аллаһ Тәгаләгә якынайтырга гына тиеш. Һәм тагын әйтәсе килгән әйбер, менә шушы Аллаһ Субхана Тәгаләнең хикмәте белән монафикларның чын йөзләре ачылды. Әгәр дә ул вакытта тагын янәдән Ухудта мөселманнар җиңүгә ирешкән булсалар, ул монафиклар мөселманнар арасында таралырлар иде, алар инде үзләренең золымнарын, мәкерләрен эшләп ятырлар иде. Ә монда инде мөселманнар шушылай итеп югалтулар кичергәч, кайсы берсе инде мөселманнар җиңелгән дә дип уйлады, алар батыраеп китте һәм аларның чын йөзләре ачылды. Аннан соң инде тагын шуны да әйтергә кирәк, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм Ухудтан инде горур кыяфәттә, горур рәвештә кайта. Инде югалтуларына карамастан, үзенең сөекле сәхабәләрен, якыннарын, туганнарын югалтуына карамастан, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм җиңүче булып кайта. Ягъни шушындый горур булып. Һәм күп кенә кешеләр инде гаиләсен югалткан хатын-кызлар бар иде, балаларын, ирен югалткан хатын-кызлар бар иде, әтисен, ир туганын югалтканнары бар иде. Ләкин инде кайсы берсе әйтте, безгә ди, бөтенесенә дә түзәрбез, Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм генә исән булсын дип, аларны менә шулай итеп каршы алдылар. Һәм менә бу вакыттан соң, Ухуд сугышыннан соң берничә фаҗига була. Бирмаун дип атала торган, анда инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең бер төркем сәхабәләрен үтерәләр. Шулай ук инде тагын ике кабилә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең 10 иң яхшы сәхабәсен чакырып ала һәм бер җирдә аларга инде хыянәт итеп, һөҗүм итә һәм Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең 8 сәхабәсен бер юлы үтерә, ике сәхабәсен инде мөшрикләр кулына тапшыра. Мөшрикләр аларны бөтен кеше каршында аларны инде җәзалап үтерәләр. Бу инде шулай ук Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә бик нык тәэсир итә, билгеле, һәм инде тирә-якта булган монафикларның, тирә-якта булган дошманнарның батырып кит, батыраеп китүенә бер сәбәп булып тора. Һәм инде менә шушы ахыр чиктә нәрсә белән тәмамланганын, иншаллаһ, киләсе дәрестән белеп китербез. Аллаһ Раббыбыз һәрбарчаларыбызга ныклы иман, тәүфик, һидәят, истикамәтләрен бирсә иде.